Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram din qardaşlarım, biz sizin bilen dua qılу adabların öyrənүүnü davam etəbiz. Həm kiləsi adab ул duаны təvəkküllik bilen həm Allah Teala'dan şuşa duanın qabul bulun ümid etүү kengəş etilə. Həm dərsdən də dua qılan vaqtda Allah Teala'ga təvəkküllik qılу, şuşa duanın qabul buluna ümid etүү həm Allah Teala'dan yaxşı nəticə көтүү bek көркәм amali булып санала. Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytып калдырган: Әгәр дә берәргез дуа кылайкән, Аллаһым, теләсәң мине кичер, теләсәң мине мәрхәмәт кыл димәгез. Теләгәнегезне шиксез рәвештә Аллаһ Тәаләдән сорагыз. Чөнки Аллаһ Тәаләне һичбер нәрсә мәҗбүр итә алмый. Һәм шулай ук дуаны кабул булуына ышаныгыз, өметләнегез, чөнки шушы дуаны кабул булуда Аллаһ Тәалә өчен бик җиңел булып тора. Һәм шулай ук дуа кылган вакытта шул дуаны кат-кат укырга киңәш ителә. Һәм Ибн Масуд радиллаһу анһу Пәйгамбәрбезнең сүзләрен тапшырган, риваят кылган һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дуа кылган вакытта аны иң кимендә 3 мәртәбә укыган һәм бер нәрсә сораганда шулай ук аны 3 мәртәбә сораган. Әлбәттә, Аллаһ Тәалә сезнең дуагызны кабул итәр билгеле, ләкин мин дуа кылдым, Аллаһ Тәаләне кабул кылмады дип әйтергә ашыкмагыз. Кат-кат сорагыз, чөнки Аллаһ Тәаләдән сез бейеклек ясеннән сорыйсыз. Берәргез берәрнинди дуа кылган вакытта дуасы кабул булса, мәрхәмәтлек иясе белән танылган Аллаһ Тәаләне уллыйм дисен, инде дуасы кабул булмаса, ни генә булмаса да Аллаһ Тәаләгә шөкер дип әйтсен. Ягъни нинди халәттә булсак та барыбер Аллаһ Тәаләгә шөкердә булырга киңәш ителә. Һәм шулай ук инде дуаны кылган вакытта башта инде әлбәттә Аллаһ Тәаләнең исемен телгә алу, соңыннан инде Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллямга салават әйтү күркәм амал булып саналыр. Һәм Пәйгамбәрбез дә саллаллаһу алейхи ва саллям әйтеп калдырган: әгәр дә берәргез дуа кылай икән, башта Аллаһ Тәаләнең исеменнән, ягъни бисмилла әйтеп башласын, соңыннан аның Расулы саллаллаһу алейхи ва саллямга салават әйтсен, һәм аны соңрак инде теләсә нинди дуа кылырга мөмкин. Һәм бу әдәпләрдән нинди нәтиҗә ясарга була? Кеше инде адәм баласы дуа кылган вакытта, тулысынча дуа кылган вакытта Аллаһ Тәаләгә тәвәккәл итәргә һәм Аллаһ Тәаләнең өметсезлек күрсәтмәскә. Һәм дуа кылган вакытта яшерен рәвештә аны кат-кат Аллаһ Тәаләдән сорарга, чөнки Аллаһ Тәалә бу дуага бу дөньяда җавап бирмәсә дә, иншаллах кыямәт көндә аның нәтиҗәсе күренәчәк, Алла бирсә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.